Her şagirtning sizi jitsin idi her bir ko'ngilga. Jinlar sular tovushi shekilli o'zlarining asl tilinde. Her kishining tug'an tilinde. Ak qog'ozdey sobiy ko'ngilini yaxshilikdan urliq solalsam, her balaning sezgir yuragini yaratırlık aşkış tabalsam, kirek şakta artist, şair bulup bala ko'ngillerin yavlasam, sınıfımda bulgan her balanın yakın dostu bulup kalalsam, balalar ılılarını zorlap, kişilerini kişi etseler, Үсіп жетіп, елге қызмет етіп, туған жеріне үзіліп сүйселер. Міне шушы енді ұлы бәхет, язмышларның тәлінгәл келіші, әнейімнен алған хөнәрімнің, хізметімнің хәләл жеміші. Hayırlı gün, hürmetli Engin Navabiş, hürmetli konaklar, okuşular, okutuşular, mağarib hizmetkarları.
Bütün Rəsəy һәм республика күләмендә үткәрелә торган фән олимпиадаларының муниципаль этабы нәтиҗәләрен йомгаклау һәм җиңүчеләрне хөрмәтләү тантанасын башлап җибәрәбез. Zaman tələbi balanın təbiqət tarafından verilən sələtini üstürüb onu icadi şəxs edib tərbiyələu. Bilgənimizcə, oxutu ülkəsində sələtli balalarını tabu, həm onların işçənligini üstürü, hazırgi gündə töv borçlarının birisi bulub durar. Biz balanın sələtini nə qədər tezrək görüb alabız, üstürəbiz, ona şartlar qudurabız, şul iştiraklarına kütülgən uğuşlarga erişə alabız. Hazırki zaman şartlarında sələtli balalar bilan işləu sisteması zor cavablık soruyu deyip eytirge gerek. Ne için degende her bir kişi özünün mümkünlüklerinden, öz kızıksınılarından çıkıp kileşek hüner soylayı, olu durmuş yoluna ayak basa. Okuşlarının icadi kazanışları bu mektepnin jimişi. Umumen her umuşka erişinin sələt talant nəticəsinə tügel, əltarışlık nəticəsi egen biliriz. Balanın sələtini dürüst yönəlişdə üstürgəndə, ol bir neçə ülkədə özünün talantını göstərə alar. Sələtinin bir ilişi tumuşdan, tuğaz ilişi tırışlıqdan məqələnə şul qalqda. Şundan da bilgili bir iş bilən, ciddi həm izdikli şığırləngəndə, balanın sələti tiz aşılar, qızıqsınmışamlığı orta, oxutuğunu kamilleştiru, oxuşlarının bilimge ұмтылышын күшейту, зыялы şəxslər tərbiyələu, həm en mühimi aralarından ayırışa sələtli oxuşlarını saylab alу maqsadından hər yılına rayon həm respublikamızda fən olimpiadaları uzdırıla. Әйе, районда, республикабызда предмет олимпиадалары хәрәкәте бик киң җәелдерелгән. Олимпиадаларның төп максаты һәм бурычлары укучыларда танып белү эшчәнлегенә кызыксыну уяту, сәләтле һәм талантлы балаларны ачыклау, алар белән эшләү тәҗрибәсе туплау. Yıl sayın rayonda ötüp gelişen fen olimpiadaları okuşlarda, bigret de sələtli balalarda bilimge ұмтылыш tərbiyəli. Bu yılғы oku yılında da fen olimpiadalarının municipal etabı ayrıca zor uyuşkanlıq bilen ötті. Municipal olimpiada nәтиҗәләре буенча йомгак ясау өчен сүзне Мәгариф идарәсе җитәкчесе Шакирова Рәниза Медьян кызына бирәбез. Рәхим итегез. Хәзерге заман шартларында сәләтле балалар белән эшләү системасы зур җаваплылык сорый. Олимпиадага әзерләнү һәм анда катнашу белем алуда зур әһәмияткә ия. Бары тик сәләтле балалар белән эшләгәндә генә укытучы үзе дә күп нәрсәгә өйрәнә, белемен тирәнәйтә. Дәреслекләрдәге мәгълүмат белемгә, белем күнекмәгә әверелә. Укучыларда үз көченә ышаныч туа, алар туплаган тәҗрибә белән үзләрен көчле итеп сизәләр. Тарның мәктәп этабында 5678 укучы катнашты. Муниципаль этапка көчле командалар җыелды. Алар белән актив рәвештә әзерлек эшләре алып барылды. Мәктәпләрдә генә түгел, бүләк үзәгендә дә укучылар төрле фәнни өйрәнүләр, укулар, тренинглар эшләде. Республика олимпиада үзәге белән балалар бакчалары 1-6 сыйныфлар өчен олимпиадалар оештырылды. Уку елы башынан укучыларыбыз төрле фәннәрдән Республика олимпиада үзәге тарафыннан үткәрелгән җыеннарда катнашты. Рус теле, рус әдәбияты, физика, математика, тарих, җәмгыять белеме, химия, биология, инглиз теле фәннәреннән укуларда катнаштылар. Әзерлекләргә барлыгы 56 укучы җәлеп ителде. Быелгы уку елында фән олимпиадаларының муниципаль этабы зур оешканлык белән барды. Ул Мәгариф идарәсенең 260 номерлы приказы нигезендә үткәрелде. Приказ нигезендә дөрес җавапның 50%-ын җыючылар җиңүче призер хокукына ия булды. Җиңүче призерлар барлык катнашучыларның 40%-нан чыгып билгеләнде. Бу уку елында республикада 30 фәннән олимпиада үткәрелеп, муниципаль этапта барлыгы 2268 укучы катнашты. Айрым фәннәр буенча караганда иң күп катнаша торган фәннәрдән татар теле, математика, рус теле, ОБЖ, физкультура, рус теле, инглиз теле булып тора. Слайдларда күренгәнчә, айрым фәннәрдән катнашучылар саны кимү күзәтелсә дә, сыйфат ягыннан күрсәткечләр үсештә. Татар теле, рус әдәбияты, математика, инглиз теле, ОБЖ, технология, физкультура буенча нәтиҗәләр уңай. Физика,
химия, информатика, биология, астрономия, экономика фәннәре буенча нәтиҗәләре безне бик канәгатьләндерми. Бу фәннәр буенча нигезле, ныклы әзерлек сорала. Сәләтле балаларны кече яшьтән үк ачыклап һәм аларны югалтмыйча әзерләүдә башлангыч белем бирү белән төп белем бирү арасында дәвамчанлыкны тиешле дәрәҗәдә тәэмин итәргә тиешбез. Бу күрсәткечләр безнең слайдларда күренә. Мисал итеп, 4-нче сыйныфларны гына алсак та, узган елны 4-нче сыйныфларда 246 укучы олимпиадага җәлеп ителгән. Ләкин 5-нче сыйныфта алар 169 укучыга гына калган. Күргәнебезчә, күпмедер өлеш сәләтле укучыларыбыз безнең тарафтан игътибарсыз калган. Әгәр катнашучыларны кызлар һәм егетләргә аерып карасак, олимпиадага күбрәк кызлар тартылуы күзәтелә. Слайдларда күренгәнчә, егетләр фәнни эшләрдән, олимпиадалардан читләшә. Шуңа күрә алга таба егетләребезгә дә игътибарны арттырсак иде. Ел сайын олимпиадага бер үк укучының берничә фәннән катнашуы күзәтелә. Узган ел иң күбе бер укучы 12 олимпиадада катнашса, бу уку елында бу сан 9-ны тәшкил итә. Авыл мәктәпләрендә бала саны әз булу белән аңлатып булса, район үзәге мәктәпләренә потенциалны ачу буенча ныклап эш оештырасыбыз була. Урта мәктәпләр арасындагы нәтиҗәләр безне сөендерә. Барлык мәктәпләрнең дә күрсәткечләре узган ел белән чагыштырганда үсештә. Бу коллективның тырыш хезмәте. Шулай ук укучылар ата-аналар белән тиешле эш оештыруны күрсәтә. Гимназия, 1-нче мәктәп, 2-нче мәктәп, Пуща, Киров мәктәпләре күрсәткечләрен аеруча яхшырткан. Ел буе барган эшчәнлек төп мәктәпләр арасында уңай нәтиҗәләр бирде. Бу мәктәпләр алган призлы урыннар куандыра. Бер еллык кына әйтеп үтәсе килә, бу инде бер еллык кына эш нәтиҗәсе түгел, системалы рәвештә барган бердәм хезмәт нәтиҗәсе. Байсар, Токталашык, Бугады, Тиләкәй яңа мәктәпләре үсештә. Үзләренең белемнәрен һөнәри осталыкта гына түгел, фән олимпиадаларында сынап караулары Актаныш технология техникумына тагын да зур дәрәҗә өсти. Ел дәвамында алып барылган тырыш хезмәт нәтиҗәсе булып, 5 призлы урынна булуы безне куандыра. Нәтиҗәләребез елдан-ел үсештә. Бу саннар артында әйтеп үткәнчә зур хезмәт ята. Алдагы елларда сәләтләр тагын да күбрәк ачылсын иде. Барлык бала да туганда нинди дә булса сәләткә ия булып туа дибез. Безнең максат аның табигатьтән бирелгән сәләтен ачу, аны үстерү. Бүгенге көндә районыбыз мәктәпләрендә 3352 бала укый һәм тәрбия ала. Күреп торабыз, резерв күп, җитәрлек. Сүздә юк, Актанышыбызда сәләтле балалар белән эшләү программасы уңышлы эшләп килә һәм без аның нәтиҗәләрен дә күрәбез. Әйтеп үтәсе килә, бүген безнең республика этабына старт бирелде. Безнең киләчәккә өметләребез зурдан. Бу нәтиҗәләр белән генә туктамыйча, призлы урыннар санын арттырырбыз дип ышанабыз. Шунысын әйтергә дә кирәк. Район башлыгы Энгель Наубович Фаттаховның мәгарифкә һәрдаим, һәр яклап игътибарын һәм ярдәмен тоеп яшибез. Районда белем сыйфатын күтәрү, сәләтле балаларны ачыклау, үстерү, имтиханнарга әзерлек, тормышта укучыларыбызга үз урыннарын табарга ярдәм итүдә гомумән белем һәм тәрбия бирүгә зур игътибар бирелүен әйтми мөмкин түгел. Муниципаль этапны йомгаклап, укучыларга, аларны әзерләгән укытучыларга, ата-аналарга, мәктәп җитәкчелегенә барысы өчен дә хезмәтегезне бәяләп, зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Уңышларда укытучылар белән әти-әниләрнең дә уртак тырышлыгы күренә. Алда безне яңа ел бәйрәме көтә. Сезне тагын бер кат тәбрикләп, игелекле эшегезгә алга таба да яңа уңышлар, уңай үзгәрешләр һәм иҗади хезмәт көче телим. Хөрмәтле балалар, мин сезне котлыйм. Шушы җиңүләрегез белән узалда безнең 126 җиңүче бала катнаша. Һәм аларны әзерләгән укытучылар катнаша. Укытучылар, хөрмәтле укытучылар, сезгә бик зур рәхмәт.
мәктәп директорлары, аларның урынбасарлары катнаша. Мен шушы куйган хезмәтегезгә рәхмәт әйтеп, җиңүләрегез белән котлап, исәнлек, саулык теләп каласым килә. Без, минемчә, Олимпиада хәрәкәтенә елга бер мәртәбә үткәрәдер. Былтыр инде безнең билгеле сәбәпләр пандемия аркасында җәйгә калды бит инде безнең йомак ясау. Стадионда үткәрдек без аны. Ничектер анда безнең күңелдә китеп калды. Анда без гимназия, беренче мәктәп, икенче мәктәп тигездә шундагы балаларны бүләкләдек, тәбрикләдек, укытучыларны, мәктәп җитәкчеләрен тәбрикләдек. Ничектер безнең авыл мәктәпләренең куйган хезмәтенә тиешенчә нәтиҗә ясап бетермәдек кебек. Миңа калса. Шул максаттан без бүген, без быел муниципаль этапка аерым нәтиҗә ясайбыз дип сөйләштек. Шуңа күрә менә җыелуның бер сәбәбе шул. Икенчесендә Раниз әйтеп китте, республика этабына старт берилде дип. Быел безнең өчен гади ел түгел, мәгариф хезмәткәрләре өчен 21 елда бит инде безнең мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе актанышта үтәргә тиеш. Шулай булгач, без аңа матур әзерлек белән килергә тиеш. Муниципаль этапка әйбәтләп нәтиҗә ясап, республика этабына матур итеп сезне балалар, хөрмәтле укытучылар, озатырга дәртләндереп сезне, штабсыз республика, Рәсәй күләмендә дә үзегезне күрсәтерлек булсын ие. Шул максаттан без шулай бүген бергә җыйналдык. Чөнки шуннан башка мөмкин түгел. Олимпиада хәрәкәте ул зур хәрәкәт. Зур хәрәкәт. Олимпиада хәрәкәтенә катнашкан мәктәпләр, балалар алар бер вакытта да югала торган балалар булмыйлар. Һәм ул республика буенча алсаң да, район буенча алсаң да, уку сыйфатыннан югарак дәрәҗәгә күтәрү өчен нык тәэсир ясый торган хәрәкәт. Шулай булгач, без моңа хәтле моңа игътибар иттек. Һәм ел саен без аны камилләштерәбез дип әйтергә кирәк. Һәм киләчәктә дә без моңа игътибар итәчәкбез. Тагын бер сәбәбе бар икән. Мин әле үзем балаларга бик акча бирү ягында түгел идем. Дөресен әйтергә кирәк. Но күреп торам, Мәскәүләр безнең балаларны сатып алып китеп бетереп бара инде. 5нче класстан, 6нчы класстан, 7нче класстан, 8нче класстан кем олимпиада җиңгән, Мәскәүләр аларны алып, стипендия дип аталам икән, ул стипендия була инде, укыганда ук 100 мең түләп, менә шулай итеп мәктәпләр арасында бүген конкуренция бара. Тормыш бит үзгәрә, без үскәндәге тормыш түгел бүген көндә. Бездә инде идеология икенчерәк, яшьләрнең, балаларның тем более идеология икенчерәк, олимпиада хәрәкәтенең как бы коммерция формасында да кирип бара гына әйткәндә. Шуңа күрә нинди начарлыгы бар, бер яктан караганда. Шуңа күрә инде без күпмедер бүген балаларга да, укытучыларга да материал кызыксындыручы арасында кулланачакбыз. Чөнки аларның куйган хезмәтенә тиешле дәрәҗәдә бәя бирелсен өчендә. Виктор итеп минем рәхмәт итәсем килә һәм мәгариф министрлыгына, аларның алып барган эшчәнлегенә, олимпиада үзәгенә, аның җитәкчесе Гөлнара Бәйрәмдә катнаша, ул шагыйрь рәхмәт әйтергә килгән өчен. Лена безнең арада Мирзан, Казан федераль университетына бик зур рәхмәт, Ишат Рафкатовка бик зур рәхмәт. Алабога институт ректоры шулай килгән, безне хөрмәт итеп килгәннәр бит алар. Ничек рәхмәт әйтмәсәң аларга бүген көндә. Алардан башка без бер ничек тә Рәсәй уровенә түгел, республика уровенә чыгарышында җиңел түгел безгә. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Шушы хәрәкәттә безгә ярдәм иткәнегез өчен, алып барырга ярдәм иткәнегез өчен. Шулай булгач, һәм инде әлбәттә барыбер төп сөреп баручылары безнең укытучылар инде. Ничек кенә әйтсәк тә, соңгы елларда безнең инде айрым фәннәрдән безнең формироваться итте.
Оқытушылар корпусы қайсыдыр киялар регион уровеніне хәтлі балаларны әзірлейтілер. Шуңа көрә сезгә мин зор рәхмәтемне җиткерәсем килә, сезнең алда башымны да иясем килә. Сез саннарны күрдегез. Катнашучылар саны бераз кимәгән, но призерлар, победительләр саны безнең почти 2 мәртәбә арткан. Бардыр инде күпмедер объектив, субъектив, может, эшләре җиңелрәк булды микән гыллар, но эшләре җиңелрәк булса да бу кадәр не булмасы, бу мәктәпләрнең зур хезмәте диярем мин. Аннан башка елларны әле без нигездә Актаныш мәктәпләрен сөйләсәк, ана быел география бик күп, авыл мәктәпләре арасында да җиңүчеләр дә бар, призерлар да бар. Бусы әлбәттә безне инде нык сөендерә, әлбәттә нык сөендерә. Кайсыдыр фәннәр инде ул безнеке, татар теле мәсәләне, татар әдәбияты, ул шулай булырга тиештер дә инде ансы. Актанышта бирмәсә кем бирергә тиеш инде аны бу көндә. Ансы шулай, шул вакытта кайсыдыр фәннәр буенча да безнең эшләсебез бар. Информатика буенча быел да динамика юк. Кичә инде без директорлар белән җыйналып анализ ясадык, алга бурычлар куйдык. Бары безнең физика, химия фәннәре тиешле дәрәҗәдә дип әйтеп әле булмый бу көндә. Шуңа күрә кайсыдыр фәннәр буенча яңа уку елына хәдерләнеп башлап, сезнең ярдәм белән, может быть, Казан федераль университеты ярдәм белән без киләсе ел өчен әзерләпне башларга алып барырга тиештер дип инде мин исәпләймен. Но әйткәнемчә, ул Актаныш мәгариф системасы әйдәп баручы мәгариф системаларының берсе, әле алга куйган максатның берсенә дә безнең ирешмәй калган юк. Бергә матур итеп эшләп, үзебезнең туган җиребездә, үзебезнең җирлегебездә, үзебезнең туган телдә тәрбия биреп, берем биреп, Алла бирсә, үзебезнең эш тәҗрибәсен абысайында матур итеп, башка районнарга да, башка мәгариф системаларына да күрсәтергә язсын. Сәламәт булык, исән булык, бергә матур итеп хезмәт куя киләчәктә. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең рус теле һәм әдәбияты укытучысы Белоусова Мәүлидә Идрис кызы. Актаныш 1нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Сафиуллин Руслан Наил улы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Абдуллина Миләүшә Мәхсүм кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының татар теле һәм әдәбияты фәннәре укытучысы Шәрипова Чулпан Рәмзил кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының рус теле һәм әдәбияты фәннәре укытучысы Халимова Изалия Изаил кызы. Муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбенең татар теле һәм татар әдәбияты фәннәре укытучысы Фәрхетдинова Ләйлә Фәвиз кызы. Актаныш 1нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең биология, химия фәннәре укытучысы Валиева Алсу Риф кызы. Актаныш 1нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең тормыш иминлеге нигезләре фән укытучысы Хаҗиев Рауил Фәритҗан улы. Айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең тормыш иминлеге нигезләре фән укытучысы Яманов Раил Рамил улы. Актаныш 1нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч класслар укытучысы Валиева Лилия Гөлүс кызы.
Мен бүгінгі Суртантанаға сондай жақсы матур миссия белән келдім. Татарстан Республикасында 2014-2022 елларга қолдану бөлімнәре системасын үстіру деген дәүләт программасы эшләп килә. Һәм аның төп әйдәп баручысы булып, инициатор булып тора алкоголь инспекция. Төп максаты бу программаның ул укучыларның, гомумән кулланучыларның аңлы белем дәрәҗәсен үстерү, аларның үз хукукларын төрле тормыш ситуацияларында яклауларын өйрәтү. Шуның төп нигезләре булып тора инде шушы куллану белемнәре, юридик белем бирү буенча Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә уздырыла торган еллык олимпиада. Ул 13-нче елдан бирле эшләп килә һәм менә быел 8-нче тапкыр үткәрелде. Безне иң шатландырганы шул, 13-нче елда 500-гә якын бала катнашкан булса, быел 14 меңнән артык рекордлы санда республиканың гомумән урта белем бирү мәктәпләре арасында 8-11 класстагы балалар катнашты бу олимпиадага. Һәм ике генә этаптан торды быел олимпиада, чөнки пандемия сәбәпле без 3-нче этабын уза алмадык, турыдан-туры балалар белән аралаша алмадык. Жюри әгъзалары бик дәрәҗәле кешеләр, республиканың юридик белем бирү югары мәктәпләренең укытучылары, алар бөтен эшләрне карап чыкканнан соң шундый нәтиҗәгә килделәр. Җиңүчеләр итеп 8-9 класслар арасында Казан шәһәре Вакытов районының 98-нче мәктәбеннән Виктория Иванова лаек булды. Һәм 10-11 класслар арасында сезнең якташыгыз, Актаныш, беренче номерлы Актаныш гомуми урта белем мәктәбенең 10-нчы класс укучысы Ренат Роберт Гафуров лаек булды. Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы Гафуров Ренат, укытучысы Муктазирова Резида Зиннур кызы. Ренат һәм Резида Зиннур кызы Муктазированы чын күңелдән котларга,
шушындай сәләтле балалар тәрбияләгән гомумән укытучылар коллективына, район мәгариф бүлегенә, әтиәниләргә зур рәхмәтемне белдерергә. Актаныш районы бик актив катнашып килде. Менә мин әйтеп киттем, 14 меңнән артык укучы катнашты республика буенча. Шуның 39-ы Актаныш районында бар иде. Еллар 141-145-ка якын укучы катнашкан еллар бар иде. Минем әйтәсем килә, biz bu sonlarını бирәбез. Укучылар гомумән катнашкан санны, призерлар санын һәм бу районның тәрбия мәсьәләләре буенча рейтингына biz аны мәгариф министрлыгына тапшырабыз һәм алар үзләре анда карыйлар нинди балалар куярга. Яңадан бер кат котлыйм Резида сезне, Ринат, һәм алдагы елларда безнең призерлар бар иде. Инзилә 16 елда Инзилә Фәррахова дигән кызыбыз 9 класс арасында республикада җиңүче булган иде. Призерлар бик күп Актаныш районыннан. Шуңа күрә мин алдагы елларда Актаныш районы сынатмас, яңадан зур яңа нәтиҗәләргә иреште. Рәхмәт сезгә. Барчагыз нәтиҗәсе яңа елда белән. Biz kimene hazır start verildi region etapına, республика etapına. Bu yıl bizden region etap bulacak regional etap Pavlovskaya Akademiyada. Anda barbar şartlar müden türlü yaxşı. Şulay bütün республика олимпиадалары bular bizden şulay dostlukta. Нәрсә әйтәсем килә? Бүтән ел белән алдагы еллар белән чагыштырганда Актаныш районында республика этабында, региональный этапта елдан-ел нәтиҗәләр күбәя. Тырышасыз. Сезнең монда үзегезнең олимпиада үзәге эшләп килә. Эшләгән күренә. Менә хәзер карап утырам, чыгышларга карап утырам, нинди игътибар бирелә балаларга. Ничек иттереп аларны котлыйлар. Ул бит бүтән районда юк булай муниципаль этапның нәтиҗәләре буенча балаларны котлау. Әгәр дә һәрбер районда шулай район башлыгы шулай ук игътибар бирсә бу олимпиадаларга, без Россия буенча 148 бала белән генә калмасыйк. Безнең нәтиҗәләр тагын да күбрәк булыр иде. Сез беләсез бит инде, без Россия буенча 8нче ел инде рәттән 3нче урын алып киләбез. 19нчы елда безнең беренче тапкыр 148 бала җиңүче булды. Җиңүче һәм призер булды. Теге елны безнең пандемия аркасында олимпиада, заключительный этап Всероссийской олимпиады дип әйтәбез инде була алмады. Ләкин 101 бала, 101 11нче сыйныфтан чыгучы балалар, алар автомат белән безнең җиңүче призер булып расланды. Үзегез беләсез, әгәр дә шул Россия күләмендә балалар җиңүче була икән, җиңүче яки призер була икән, алар профиль буенча укырга керә алалар, уже еге билгеләре нә игътибар итмиләр. Әгәр дә профиль буенча укырга кермиләр икән, алар инде безнең шул фән 100 балл булып санала. Ингил Навапович әйтте, чыннан да Мәскәүдә түләүләр зур. Әмма олимпиаданы без барбар ул менә коммерцияга әйләндерергә тиеш түгел. Сез беләсездер инде, без җәй буе дуслыкта 18 көнлек профиль сменалар уздырабыз. Шул смена вакытында менә сезне дә чакырабыз, хөрмәтле укытучылар, балалар, балаларыгызны җибәрегез ул сменаларга. Ул безнең фән сменалары, рус теленнән, инглиз теленнән, химия, биология сменасы вакытында безнең балалар баралар Казанский федеральный университетка. Анда лабораторияларда эшлиләр. Кызыксынмаган балалар да яңадан шушы лагерьга киләселәре килә. Аннарысын олимпиада вакытында барбар балалар үзләренең русча белән единомышленники, үзләр
үзләренең дусларын табалар. Чөнки мәктәптә сәләтле балалар, класста бит инде алар сыйныфта 1-2 була. Монда барысы да сәләтле. Аларга кызык. Көннең беренче яртысында алар фән буенча шөгыльләнәләр. Көннең икенче яртысында анда инде безнең лагерь мероприятиялары була. Шулай ук чакырабыз сезне, хөрмәтле укучылар. Безнең олимпиадага әзерлекләр бара. Олимпиадага да әзерлек вакытында без октябрь аеннан инде башта мәктәп этабын әзерлибез. Аннары әзерлибез муниципаль этапка. Аннары әзерлибез региональный этапка. Без сезне чакырабыз, теләүчеләр республика буенча күп. Гафутынам. Республика буенча теләүчеләр күп. 500 бала чакырсак, 500 дә килер. Чөнки әзерләүчеләр безнең көчле барбер шунлыктан нәтиҗәдә була. Шулай ук без практикага кертә башладык. Хәзер менә пандемия диләр бит инде. Практикага кертә башладык. Барбер онлайн безнең шундый әзерлекләр бара. Әкренләп, пока безнең булды ул тарихтан, праводан, обществознаниедан. Шулай ук без 21 елда барысы да әйбәт булса, быел үткәрәбез Россия этабын МХК предметы буенча искусство дип әйтәбез инде. Алар белән шулай ук Центральная предметно-методическая комиссия шулай ук онлайн укытучылар белән шулай ук семинарлар үткәрә. Алар белән генә туктап калмыйбыз. Шулай ук тарихтан да бар, бүтән фәннәрдән дә онлайн семинарлар үткәрәләр. Киләчәктә аннарысын ишеткәнсездер инде, университет талантов Айдар Фаритович Акмалов килгәне бар сезнең районга. Соглашениелар тоже төзеде инде ул районнар белән күп итеп. Без хәзер январь аенда Алла берса ачабыз тагын бер яңа здание дип әйтәбез инде. Хәзер бик каты көчле ремонт бара. Мин монда үзем килдем. Безнең сотрудниклар, безнең эшчеләр дуслыктан, олимпиадный центрдан барысы да шул ремонт ясаган зданиедә Мала Армавирскайда бывший политехнический колледж. Менә безнең тагын бер здание була. Без ачабыз региональный центр Сириус. Анда шулай ук біз балаларны чакырабыз. Біз хәзер бер юнәлештә генә бармыйбыз. Без эшләячәкбез шул направление наука, спорт, искусство. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, менә алып бетердек, оборудование алдык. Җиһазлар 300 миллионлык. Бөтен җиһазлар булачак безнең дуслыкта һәм менә яңа безнең ремонт ясалган зданиедә Мала Армавирская урамында. Шул безнең олимпиадный центрдан инде 1 километр гына ераклыкта инде ул. Ул сменалар булачак, күп сменалар буш булачак. Алда безнең планнар бик зур. Хөрмәтле укытучылар, кадерле балалар. Сөйләсәң бик күп инде ул сөйли торган. Сөйләргә була ярты сәгать, 1 сәгать. Барыгызны да чакырабыз сезне үзебезгә. Шундый игътибар бирелә мәгарифкә, шундый зур игътибар бирелә олимпиадаларга. Әйтәм бит, олимпиада дип әйткән сайын йөрәк сикереп куя. Мин бик шат бүгенге бәйрәмдә булганыма. Барысы да шынга аша дип уйлыйм. Энгин Навапович безне дә министрлыкта эшләргә өйрәтте. Нинди нәтиҗә куяе барысына да ирешәйек. Районда шулай да ирешәсез дип уйлыйм. Тагын бер кат киләчәк яңа еллар белән сезне. Кутлауларыбызны дәвамый белем бирү мәктәбенең 11-нче сыйныф укучысы Абударова Зилә рус теле һәм әдәбияты, тормыш иминлеге нигезләре фәннәре олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче. Укытучылары Белоусова Мәүлидә Идрис кызы, Хәнифова Ләйсән Илгиз кызы. Яманов Раил Рамил улы.
Ayrım fenlerini direndini özleştirüle aklanış ikinci ortağımı bilen bir mektebenin 7. sınıf okuyucusu Aybaşova Aliyana, Rus Edebiyatı Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Mirkasimova Feyruze Seyit Hoca kızı. Aklanış birinci ortağımı bilen bir mektebenin 11. sınıf okuyucusu Basırova Şuban, Rus Dili hem Edebiyatı, Tarih, Tatarstan Tarih Fenleri Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşuları Nurgaliyeva Liza Nerven kızı, Safiulin Ruslan Nailula. Salatlı bağlar için Humanitar Gimnaziya internatının 10. sınıf okuyucusu Valiyeva Nafise, İngiliz, Rus, Tatar Tilleri Fenleri Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşuları İmranova Saniye Müdariz kızı, Şahzanova Ence Firdaviz kızı, Şaripova Şolpan Remzil kızı. Selatlı balalar için Humanitar Gimnaziya internatının 10. sınıf okuyucusu Alagıddinova Selime, Rus Dili Fen Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Şahlamova Ence Firdaviz kızı. Ayrım fenlerinin direndini özleştirüle aklanış ikinci ortağımı bilen bir mektebenin 6. sınıf okuyucusu Ganiyeva Kamile, İngiliz Dili Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Ganiyeva Feyruze Bilaris kızı. Kuşu ortağımı bilen bir mektebinin 7. sınıf okuyucusu Zakirova Elza, Rus Dili Fen Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Zaripova Gülnaz Emirhan kızı. Salatlı bağlar için Humanitar Gimnaziya internatının 5. sınıf okuyucusu İbrahimov Emir, Matematika Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Hacıyeva Remile Edip kızı. Selatlı balalar için Humanitar Gimnaziya internatının 9. sınıf okuyucusu Kamilyanova Dinara, Rus Dili Cemiyet Bilimi Fenleri Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşuları Halimova İzaliya İzail kızı, Abdulina Milyoşe Mehsub kızı. Kuşu ortağımı bilen bir mektebenin 10. sınıf okuyucusu Kaşapova Sümbül, Rus hem Tatar Edebiyatı Fenleri Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşuları Şarifulina Angelina Mshislav kızı, Mullagaliyeva Gülnaz Kaşap kızı. Ayrım fenlerinin tilentini özleştirüle aklanış ikinci ortağımı bilen bir mektebinin 6. sınıf okuyucusu Latifov Daniyar, Matematika Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Bakirov Ratif Laritula. Ayrım fenlerini direndini özleştirüle aklanış ikinci ortağımı bilen bir mektebinin 7. sınıf okuyucusu Lutfulina Sümbül, Rus Dili Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Mirkasimova Feyruze Seyit Hoca kızı. Aklanış birinci ortağımı bilen bir mektebinin 5. sınıf okuyucusu Yerganimov Yenar, Rus Dili Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jinguşi, okutuşusu Gibadulina Sümbül Fülüs kızı.
Ayrım fenlerine direndin özleştirili Aktanış 2. Urta Umumiy Bilim Biro Mektebi'nin 7. sınıf okuyucusu Muhammadinova Aysulu Rus Edebiyatı Matematika Fenler Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşları Yuskeyeva Liliya Mars kızı, Bakirov Radik Klarit kızı. Ular. Selekte balalar için Gumanitar Gimnaziya internatının 10. sınıf okuyucusu Muhammadinova Liana Matematika, Rus Edebiyatı, Dünya Sanat Fenleri Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşları Valiyeva Zülfiye Gülfan kızı, Abdullina Milyoşe Mehsun kızı, Samatova Gülnar Dilfaz kızı. Яңа әлем төп Umumiy Bilim Biro Mektebi'nin 8. sınıf okuyucusu Seyit Garayeva Azaliye, İngiliz Dili Feni Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşusu Aliullina Dinara Aydar kızı. Selekte balalar için Gumanitar Gimnaziya internatının 9. sınıf okuyucusu Tagirova Ilgina, Rus Edebiyatı Fen Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşusu Kalimova Izariya Izayil kızı. Ayrım fenlerin direndini özleştirili Aktanış 2. Urta Umumiy Bilim Biro Mektebi'nin 8. sınıf okuyucusu Bathullina Adile, Rus Dili Feni boyunca Olimpiyadası jinguşisi. Okutuşusu Belousova Mevlide İdris kızı. Харисова Камиля, Rus Dili Fen Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşusu Belousova Mevlide İdris kızı. Ayrım fenlerine direndini özleştirili Aktanış 2. Urta Umumiy Bilim Biro Mektebi'nin 9. sınıf okuyucusu Hafizova Zile, Rus Edebiyatı Feni Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşusu Belousova Mevlide İdris kızı. Selekte balalar için Gumanitar Gimnaziya internatının 6. sınıf okuyucusu Shakirova Liana, Rus Dili Fen Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşu Shakzamova Enche Firdevs kızı. Ayrım fenlerine direndini özleştirili Aktanış 2. Urta Umumiy Bilim Biro Mektebi'nin 8. sınıf okuyucusu Shakurova Kamile, Matematika, Rus Edebiyatı Fenler Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşları Bakirov Rozil Klaritolu, Belousova Mevlide İdris kızı. Selekte balalar için Gumanitar Gimnaziya internatının 8. sınıf okuyucusu Gilmendinova Milyoşe, Rus Edebiyatı Fen Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşu Nuriyeva Irina Alvin kızı. Ayrım fenlerin direndini özleştirili Aktanış 2. Urta Umumiy Bilim Biro Mektebi'nin 4. sınıf okuyucusu Makarova Marianna, İngiliz Dili Feni Olimpiyadası'nın munisipal etabında jinguşi. Okutuşusu Hannanova Zülfiye Züfercan kızı.
Гомуми белем бирүү мектебинин 4-нче сыйныф окуучусу Мокимов Булат рус тили фен олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Гыйлячева Рәмзия Рәсим кызы. Бик зур рәхмәт сезгә. Уважаемые коллеги, учителя, дорогие ребята, все, кто собрался сегодня в этом торжественном зале. Ну, во-первых, я хочу поблагодарить за приглашение. Сегодня я поверила, что Новый год точно близко, и то настроение, которое вы умеете создавать не только в работе, но и в праздничной обстановке, оно, конечно, всегда очень вдохновляет. Спасибо вам за творческие, очень красивые номера, очень профессиональные номера. И вы в очередной раз показываете, что вы не только вот в труде и в работе, в науке и в учебе, но еще и отдыхать, и красиво петь и танцевать тоже можете. А вообще все, что вот сейчас происходит, вот это очень важное торжественное действие, оно действительно для системы образования очень серьезно, потому что те ребята, которые сегодня выходят на сцену, вы, может быть, еще и не осознаете, какой такой маленький подвиг, но вы уже его совершаете, потому что это те первые шаги в науку, которые, безусловно, через какое-то время дадут определенный результат. Но если, конечно же, вы сохраните вот это важное отношение к подготовке к олимпиадам, к учебе, к науке и, самое главное, трудолюбие. Ведь Актанышская земля, она просто напитана талантами. Здесь столько знаменитых людей эта земля воспитала. И вы не имеете права быть другими. Вас просто, вот Актаныш просто требует, чтобы ребята росли именно трудолюбивыми и талантливыми. Я даже, наверное, возьму смелость сказать, что в этом зале такая элита района сидит, потому что, ну, просто вы должны понимать, что элита — это слово такое очень неоднозначное, а вот в вашем случае это те люди, которые вознесут потом район до успехов.
это те люди, вы в данном случае, и ребята, и учителя, которые свой родной район и свою родную землю, вот вы даете возможность узнавать свой район через ваши победы. И элитой можно стать, ну, получив, наверное, наследство, выиграв лотерею, а вы становитесь элитой благодаря своему упорному труду. Вот это очень важно. Мир сегодня другой, уважаемые коллеги, дорогие ребята. И жить по-другому, безусловно, нельзя. Поэтому вот эти ваши маленькие рвения, вот это ваше колоссальное упорство, оно обязательно сделает мир другим, счастливым. А вы в этом мире будете со своим определенным местом, потому что вы очень много делаете уже с детского возраста, чтобы его заслужить. Вот вы знаете, сегодня вузы тоже оцениваются, да, есть мировые рейтинги, различные другие рейтинги, но никуда от этой оценки не денешься. И мы, университеты, тоже переживаем абсолютно разные дни, возможности роста. И мы понимаем, что находиться просто вот на уже завоеванных заслугах, сидеть так на троне, да, развалившись и понимать, что ты сегодня сильнейший, нет. Вот Казанский федеральный университет сегодня один из сильнейших вузов в нашей стране и в мире. Но при этом Казанский университет ежедневно развивается, открываются лаборатории мирового уровня, преподаватели совершают открытия, очень много публикаций. Студенты участвуют во многих научных и образовательных проектах и тоже прославляют свой Казанский федеральный университет. Два лишь факта за этот год. Вы же прекрасно осознаете, сколько вузов во всем мире. Так вот, Казанский федеральный университет вошел в топ-100 лучших вузов мира, заняв 90-ю позицию. В прошлом году это была 94-я, а в этом году уже 90-я позиция в предметном рейтинге образования, education. И еще один факт, который нас всех порадовал, потому что мы тоже очень много трудились. Казанский федеральный университет – единственный университет в России, который получил по результатам рейтинга Times 5+ звезд. 5 – это высшая оценка, а университет получил 5+ звезд и стал единственным вузом Российской Федерации, который впервые вообще заслужил эту оценку. И вот, спасибо, да, для нас это тоже очень значимо. И вот вы должны ставить себе цель учиться в таких вузах, в таких университетах. У вас все для этого есть. Есть родители, которые вас поддерживают, есть учителя, ваши наставники, которые всегда рядом. Есть ваша родная земля, которая позволяет вам участвовать и создает условия для того, чтобы вы всегда развивались. У вас замечательные школы, замечательные школьные коллективы учителей. Мы во многом у вас учимся этому трудолюбию. И просто нужно понимать, что все возможно. На невозможное только требуется немного больше времени. Возьмите это время для своего успеха. Я поздравляю вас с наступающим Новым годом, поздравляю с тем, что уходящий год стал таким для вас очень важным, очень интересным, несмотря на все его сложности. Очень надеюсь, что наступающий год вернет нас к прежнему ритму работы, но мы все должны уже понимать, что как раньше уже не будет. А мы с вами должны быть сильными, уверенными и успешными. Унышлар сізге. Арсланова Ойзиле, технология фәні олимпиадасының муниципаль этабында жеңуші, оқытушысы Фаттахова Лениза Геневис қызы. Көләкәйтеп гомуми белем бирү мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Әхмәтов Илмир, технология фән олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Әхмәтов Рәмзил Хуҗагали улы. Хөрмәтле укытучылар, балаларыбыз белән бергә менсәгез дә була. Сәләтле балалар өчен
Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 7-нче сыйныф укучысы Калимьянова Ясмин технология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Хөснетдинова Гүзәл Фәрит кызы. Актаныш 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 11-нче сыйныф укучысы Гараева Лилия биология, химия фәннәре олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Валиева Алсу Риф кызы. Татар Суксу урта гомуми белем бирү мәктәбенең 7-нче сыйныф укучысы Ибраһимова Инзилә биология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Халикова Илза Нәсип кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 9-нчы сыйныф укучысы Исламов Айзат тормыш иминлеге нигезләре фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Сибгатуллин Ришат Тимершәев улы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 7-нче сыйныф укучысы Исламова Рузалия технология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Хөснетдинова Гүзәл Фәрит кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 10-нчы сыйныф укучысы Исхаков Сәйдәш биология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Исламова Зөлфия Әсхат кызы. Актаныш 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Ташбарасиева Аделина биология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Валиева Алсу Риф кызы. Актаныш 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 7-нче сыйныф укучысы Мансуров Әмир технология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Рахманов Алмаз Шамил улы. Урта гомуми белем бирү мәктәбенең 11-нче сыйныф укучысы Нургалиева Илүзә технология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Вахитова Зәлинә Назиф кызы. Актаныш 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Хайдарова Нәркизә технология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Макарова Гөлшат Төлфәт кызы. Актаныш 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы Шайхразиев Данияр технология фән олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Рахманов Алмаз Шамил улы.
Ayrım fenlerini tirendin üzleştirülü Aktanış 2. Urta Gamimi Bilim Biri Mektebi'nin 9. sınıf okuyucusu Yamanov Emirhan. Teknologiya Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jеңүүчү. Okutuvчusu Yamanov Rail Ramilova. Ayrım fenlerini tirendin üzleştirülü Aktanış 2. Urta Gamimi Bilim Biri Mektebi'nin 6. sınıf okuyucusu Feyzi Rail Turmuş Milligi Negizleri Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jеңүүчү. Okutuvчusu Yamanov Rail Ramilova. Salatlı balalar için Gumanitar Gimnaziya internatının 10. sınıf okuyucusu Hüseyin Rail Teknologiya Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jеңүүчү. Okutuvчusu Sibgatulin Rishad Temirshayxoğlu. Aktanış 1. Urta Gamimi Bilim Biri Mektebi'nin 8. sınıf okuyucusu Şubin Timur Turmuş Milligi Negizleri Feni Olimpiyadasının munisipal etabında jеңүүчү. Okutuvчusu Hajiyev Ravil Tag'idjan'oğlu. Feniye Hacip kızı hem salatlı balalar için Gumanitar Gimnaziya internatının Tatar tili hem edebiyatı okutuvchisi Sharipova Shulpan Ramzil kızını sahnaga chaqiramiz. Rahim etiniz. Barımızda bilgenimizce 2021 yılın Tuğan Tiller hem Halklar Birdemligi yılı ekeni. Bunun bilen biz Tuğan tilimizni tağın da üstüge start veremiz. Yelena Yefimovanın bu okutuşlarga maxsus bilegi var idi. Bileklerini ol özü tapşıra. Mektep direktorları, kelgen konaklar, şundan da mine яңа yıl aldından rayon başlığı tarafından sizge bik zor bulek, bik zor beyram tantanası işlendi. Şundan da mında kelgen her bir kişi süyünüp oturak turgandır. Beyram aldından sizge ikilete şatlık, ikilete bulek. Lakin o sizning hizmetigiz, sizning hizmet jimişigiz, sizning hizmet beyramigiz. Zalda oturgan barlık rayondaşlarga da, okuşlarga, okutuşlarga, mektep jitekçiligine, barsına da kuygan hizmetigiz için sizge bik zor rahmet eytemiz. Indi Raniza Mityanovna'nın hamşılayıq indi Engil Nawapovich'nin çıgışlarında eytilip ötüldü. Olimpiyada hareketi boyunca munisipal turga indi biz netice yasaganda şundan da gördük. Былтыргыга карай безнең уңышлар икеләтә. Һәм инде һәрбер олимпиада буенча без инде бүләкле оештырганда да, балалар, укытучылар белән аралашканда да үзебезгә максат куйдык. Узган елгы шулай ук нәтиҗәләрне дә без бу ел икеләтә тапкырлап республика һәм регион олимпиадаларында расларбыз дип без сүз куештык. Әйдәгез, бисмилла дип 2021 yılda yanvar ayında başlanıp gitken nаш республика регион турларына ныклы әзерлек белән барып
Жеңем дип барып, үзегезгә шундый максат куеп, һәм инде актанышыбызның данын матур итеп республика күләмендә яклап кайтырсыз дип ышанып каласы килә. Барыгызга да зур уңышлар сезнең. 11-нче сыйныф укучысы Авзалова Аделия татар теле, татар әдәбияты фәннәре буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Фәрхетдинова Ләйлә Фәвиз кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 7-нче сыйныф укучысы Әмирханова Рәмилә, Төрек теле фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Халимова Изалия Изаил кызы. Аерым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 7-нче сыйныф укучысы Ахметова Адилә, татар теле фәне буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабы җиңүчесе, укытучысы Борханова Гөлшат Дамир кызы. Советлар Союзы герое Хасан Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Бекинина Алия, татар теле фәне буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Фәрхетдинова Ләйлә Фәвиз кызы. Мари Соусы Токомами белем бирү мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Галиева Анатта, Мари һәм татар телләре олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Галиева Ирина Александровна, Басырова Ләйлә Миллигәрәй кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 5-нче сыйныф укучысы Гараева Рәмилә, татар теле фәне буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Шәрипова Шулпан Рәмзил кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 8-нче сыйныф укучысы Гилаев Айнур, физика, экономия фәннәре олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучылары Абдуллина Миләүшә Мәхсүн кызы, Багаутдинова Римма Гранит кызы. Ушы урта гомуми белем бирү мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы Закирова Эльвина, татар теле фәне буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Муллагалиева Гөлназ Кашап кызы. Мари Соусы гомуми белем бирү мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы Исанаева Арина, татар теле буенча олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Басырова Ләйлә Миллигәрәй кызы. Ушы урта гомуми белем бирү мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы Исламова Ләйсән, татар теле фәне буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Кашапова Гөлия Галимулла кызы. Советлар Союзы герое Хасан Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Исламова Ләйсән, татар теле фәне буенча Республика Олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Фәрхетдинова Ләйлә Фәвиз кызы.
Ныңнар төп гомуми белем бирү мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Логманова Камилә. Татар әдәбияты фәне буенча олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче. Укытучысы Баррахова Рузилә Рәсим кызы. Балтаныш технология техникумының бірінші курс студенті Резванова Диана татар тілі фәні бойынша республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Ахмедянова Хәмдия Әхтәм кызы. Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Сабитова Рузилә. Татар әдәбияты фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче. Укытучысы Алиева Ленара Рафаэль кызы. Советлар Союзы Геройы Хәсән Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы Саматов Айнур татар теле фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Фәхретдинова Ләйлә Фәвис кызы. Алисы уксу төп гомуми белем бирү мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы Суарметов Павел татар теле буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче. Алисы уксу төп гомуми белем бирү мәктәбенең 7-нче сыйныф укучысы Усманов Матвей татар теле буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Басирова Ләйлә Миңлегәрәй кызы. Ушы урта гомуми белем бирү мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Файзуллина Айзилә татар теле фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Галимуллина Фәния Хашим кызы. Балтаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы Файзрахманов Әмирхан тормыш милләтлеге нигезләре фән олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Валиева Лилия Гөлүс кызы. Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 11-нче сыйныф укучысы Хаҗиева Эльвина татар әдәбияты фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Султанова Ирина Риф кызы. Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы Харисова Айгөл математика фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Валиева Лилия Гөлүс кызы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 5-нче сыйныф укучысы Харисова Гүзәл татар теле фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Шарипова Чолпан Рәмзил кызы. Айрым фәннәрнең талантын үзләштерүле Актаныш 2-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 7-нче сыйныф укучысы Хасанова Ләйсән татар әдәбияты фәне буенча республика олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Борһанова Гөлшат Дамир кызы.
зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле укучылар, хөрмәтле укучылар. Лауреатлары Лашын егетләр вокал ансамбле. Белем бирү мәктәбенең 7нче сыйныф укучысы Әмирханов Илнур Тарихым Татарстан тарихы фәннәре олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Әмирханов Инсаф Афтах улы. Төп гомуми белем бирү мәктәбенең 8нче сыйныф укучысы Арсланова Энҗе экология фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Харисова Илүзә Миргаяз кызы. Төп гомуми белем бирү мәктәбенең 8нче сыйныф укучысы Ахмадуллина Диләрә җәмгыять белеме фәне олимпиадасының муниципаль этабында җиңүче, укытучысы Шайтетдинова Лилия Хәниф кызы. Таныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең 8нче сыйныф укучысы Басирова Резида
Fizik kulturadan Respublika Olimpiadasının munisipal etabında jеңүүчү. Окутуучусу Hajиев Равил Багытжанұлы. Татар Сулсы Урта гомуми билим берүү мектебинин 11-нче сыйныф окуучусу Бикмухаймедова Рузия хукук МХК фәннәр олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү. Окутуучусу Латыпов Ирек Рифкат улы. Латыпова Зөфирә Хикмәттел Раян кызы. Altanish birinchi o'rta umumiy bilim berүү maktabining 10-chi sinf o'quvchisi Abdurahmanova Ramila Ximiya fani olimpiadasining munisipal etabida jеңүүчү. O'qituvchisi Valiyeva Elvira Fanis qizi. Ayırım fənlərdən diləntin özləşdirilə Altanish 2-nче o'rta umumiy bilim berүү mektebining 8-nче sinf o'quvchisi G'ayniddinova Ruzila МХК Ximiya fənləri olimpiadasının munisipal etabında jеңүүчү. O'qituvchilari Mutallaqova Enjezeyit qizi, Vakilov Irshad Rafidullah. Altanish birinchi o'rta umumiy bilim berүү maktabining 8-nче sinf o'quvchisi G'alimullo Niyaz geologiya fani olimpiadasi Altanish 1-nче o'rta umumiy bilim berүү mektebining 8-nче sinf o'quvchisi Zakirova Azaliya hukuk fani olimpiadasının munisipal etabında jеңүүчү. O'qituvchisi Muhtazirova Zida Zinnur qizi. Eski Qurmashtiv umumiy bilim berүү maktabining 7-nче sinf o'quvchisi Zaripova Nuriya ekologiya fani olimpiadasining munisipal etabida jеңүүчү. O'qituvchisi Askarova Ramila Siddiq qizi. Altanish 1-nче o'rta umumiy bilim berүү mektebining 8-nче sinf o'quvchisi Ibrahimov Iskandar fizik kultura fani olimpiadasının munisipal etabida jеңүүчү. O'qituvchisi Haziyev Ravil Bag'itjan ulы. Salatli bolalar uchun gumanitar gimnaziya internatining 11-nче sinf o'quvchisi Ibrahim Rail Jamiyat bilimi fani olimpiadasining munisipal etabida jеңүүчү. O'qituvchisi Abdullina Milausha Maqsum qizi. Altko'stek umumiy bilim berүү mektebining 9-nче sinf o'quvchisi Kamalov Bulat hukuk fani olimpiadasının munisipal etabida jеңүүчү. O'qituvchisi Gazizov G'adel Firdavs ulы. Salatli bolalar uchun gumanitar gimnaziya internatining 10-nче sinf o'quvchisi Manzurova Ziliya tarix fani olimpiadasining munisipal etabida jеңүүчү. O'qituvchisi G'ilmatdinov Marat Ilsur ulы.
Урта гомуми белем бирүү мектебинин 10-нчы сыйныф окуучусу Мифтахов Гадел география фен олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Салихов Илнар Шейхунур улы. Киров Урта гомуми белем бирүү мектебинин 9-нчы сыйныф окуучусу Сахбетдинова Разанна геология фен олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Абизова Резида Фердинанд кызы. Sefer Urta gomumi belem bирүү мектебинин 8-нчы сыйныф окуучусу Салихов Фирзер география фени олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Салихов Илнар Шейхунур улы. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 7-нчы сыйныф окуучусу Султанов Самат география фәне олимпиадасының муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Файзуллин Рустам Уел улы. Урта гомуми белем бирүү мектебинин 10-нчы сыйныф окуучусу Султанова Эльмира Жемгият билими фен олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Шарипова Гүлшара Ахмед Шейх кызы. Таныш беренче урта гомуми белем бирүү мектебинин 9-нчы сыйныф окуучусу Файзуллина Миләүшә тарих фәне олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Сафиуллин Руслан Наил улы. Урта гомуми белем бирүү мектебинин 11-нчы сыйныф окуучусу Фәнзива Адия геология фәне олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Хафизова Резида Фердинанд кызы. Таныш беренче урта гомуми белем бирүү мектебинин 7-нчы сыйныф окуучусу Газиев Румил тарих фәне олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Сафиуллин Руслан Наил улы. Киров урта мектебинин 9-нчы сыйныф окуучусу Хузина Азия Татарстанның тарих ва фән олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Мансуров Альберт Мирхат улы. Ayırım fenlerinin girendini özleştirildi Aktaныш 2-nчы урта гомуми белем бирүү мектебинин 11-нчы сыйныф окуучусу Хусайнова Рузилә физик культура фән олимпиадасынын муниципаль этабында жеңүүчү, окутуучусу Хусайнов Азат Раил улы.
күрсәткечләрен яхшыртып, Олимпиадада урын алырлык итеп эшне оештырган өчен Богадатыр гомуми белем бирү мәктәбе коллективы диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Җитәкчесе Салихов Асыл Мәхсүд улы. Рәхим итегез. Токталашыктыр гомуми белем бирү мәктәбе коллективы диплом акчалата премия белән бүләкләнә. Җитәкчесе Хаҗиев Алмаз Сәйяф улы. Бәләкәй итеп гомуми белем бирү мәктәбе коллективы диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Җитәкчесе Әхмәтов Рәмзил Хуҗагали улы. Муниципаль этапта 15 җиңүче һәм призер әзерләгән Марис Сулсу гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 3нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Галиев Эдуард Амирзянович. Муниципаль этапта 18 җиңүче һәм призер әзерләгән Яңа Әлем төп гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 2нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Шәрипов Илназ Илшат улы. Муниципаль этапта 25 җиңүче һәм призер әзерләгән Байсартыр гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 1нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Әмиров Айзат Салихҗан улы. Урта мәктәпләр арасында бүләкләр түбәндәгечә Советлар Союзы герое Хасан Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбе коллективы диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Җитәкчесе Ялалов Илсур Индус улы. Сәфәр урта гомуми белем бирү мәктәбе коллективы диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Җитәкчесе Нургалиев Әхсән Әсхәр улы. Муниципаль этапта 15 җиңүче һәм призер әзерләгән Киров урта гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 3нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Мәгъданов Айгиз Халил улы. Муниципаль этапта 17 җиңүче һәм призер әзерләгән Татар Сулсу урта гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 2нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Газизов Фидан Фирдәвис улы. Муниципаль этапта 40 җиңүче һәм призер әзерләгән Буше урта гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 1нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Нургалиева Ландыш Сәйяф кызы. Район мәктәпләре арасында муниципаль этапта 129 җиңүче һәм призер әзерләгән 1нче актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбе коллективы лаеклы 3нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Гарипов Даниял Дәниф улы. Муниципаль этапта 147 җиңүче һәм призер әзерләгән Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты коллективы лаеклы 2нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Гимназия җитәкчесе Арипова Рузилә Илдар кызы. Муниципаль этапта 170 җиңүче һәм призер әзерләгән аерым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле 2нче актаныш урта мәктәп коллективы лаеклы 1нче урынны яулый. Коллектив диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Мәктәп җитәкчесе Хаева Хәмидянова Венера Хәмәт Насыйфовна. Минем әйтер сүзем бар. Bu директорлар алында узган ел бездән 93 булды. Количество призеров победителей район буенча. 150 дигәнем быел, Алла бирсә. 150 дигәнем. Наны барам нашы мәктәпләр формировать итә. Значит, минем аларга җиткергән соным бар.
Birinci məktəb 50, ikinci məktəb 50, tak, gimnaziya 60. Eğer de şu sanlarga çıkarsa diken her birimizge de bişer 100 ming so'm premiya. Direktor o'zi tarafta o'quvchilarga, nelarga o'zi qarayansın. Şuna göre namı desegin, men sizga bunday shart qo'yam. Ne? Deb baribir jingushi ham prizorlarni berishi shu maktablar, shunga ko'ra vokali munitsipalniyati Chibishni kuzdan sanaylar mana. Şuna göre Allah versa, tağda zo'rab, moshniroq etib, respublika, Rossiya, region etaplarni bizning bilan yomg'oq yasayapmiz. O'ngishlar sizning har biringizga.